Татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе игълан иткән әдәби бәйгегә ничә эш килеп ирешкән, оештыручылар куйган максатларына ирешә алганмы? Бу турыда тулырак актуаль әңгәмә сәхифәсендә. Әңгәмәне минем коллегам Айзилә Батырханова алып бара. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Исегезгә төшерәбез, узган елның октябрь аенда, моннан нәкъ 1 ел элек, Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе әдәби бәйге игълан итте. Аның максаты масштаблы, күп жанрларны үз иченә алган әдәби бәйге оештырудан гыйбарәт иде. Әдәби эшләр агымдагы елның 1 сентябренә кадәр кабул ителде. Беренче нәтиҗәләр турында бүгенге актуаль әңгәмәдә Казан утлары журналы баш мөхәррире Рөстәм Галиуллин белән фикер алышырбыз. Исәнмесез, Рөстәм әфәнде? Исәнмесез, хәерле иртә. Менә катнашучыларның игътибарын кызыксындыра алгансыз микән? Эшләр күп килдеме? Шуннан да нәкъ 1 еллык шушы конкурсны игълан иткән идек. Аны инде безнең Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Кытыфулы Әхмәтов беренче утырышта ук әйтте, ул аның идеясе, тәкъдиме белән башланып китте. Шуннан да менә шушы әдәби процесста күп генә кайнап, инде ничә ел баш мөхәррир булсам да, мин бу кадәр эш килә дип көтмәгән идем. Бүгенге көндә менә 1 сентябрьгә кадәр 9 номинация буенча 1000 ярымга якын эш килде. Инде 1 декабрьгә кадәр әле роман номинациясе буенча эшләрне кабул итүне дәвам итәбез. Шуннан да роман буенча да. Роман буенча да инде әйтсәк буладыр, бүгенге көндә менә әлегә 6 роман килде. Әмма минем уйлавымча, әле 1 декабрь якынлашканда тагын да яңа романнар киләчәк. Димәк, бик яхшы күрсәткечләр дип әйтергә кирәк. Ә менә эшләрнең темасына килгәндә яңалык бармы? Дөресен әйткәндә, менә әлегә кадәр без эшләрне тупладык, җыйдык. Ул инде эшәр экземплярда кабул ителде һәм һәр эшне, һәр әсәрне эшәр кеше, эшәр жюри әгъзасы укыячак һәм бәяләячәк. Бүгенге көндә барлык эшләр дә шушы 9 номинация буенча инде жюри әгъзаларына таратылды. Әмма ләкин жюри әгъзалары безнең сер итеп саклана. Бу инде конкурс намуслы. Соңгы эшләрдә инде инде мин инде туплаучы һәм инде жюриларга тапшыручы, арадашчы ролен үтәүче буларак инде күз төшергәнсездер барыбер, әйеме? Мин инде чөнки ул эшләрне таләпләренә җавап бирәме, әдәби әсәр микәнен карап чыгарга туры килде. Кызык кына әсәрләр бар. Чыннан да күренеп тора. Гомумән бу конкурска мин бик зур өметләр баглыйм инде. Беренчедән инде аны безнең Марат Кытыфулы да әйтә, һәр вакытта язучылар безнең телне саклауда, үстерүдә төп көч, төп армия дип әйтә ул. Ул инде гомер-гомергә татар халкының шушы каләм әһелләре, язучылары һәр вакыт милләтнең йөзе каршы булдылар. Бүгенге көндә дә ушулай була тиеш. Беренчедән ул менә шушы язучыларыбызны инде аларга стимул бирә, этәргеч бирә, яңа әсәрләр тудырырга. Чөнки үзем дә конкурста катнашкан язучы буларак беләм, әсәр инде башта язылып бетә. Беренче җөмләсеннән соңгы җөмләсенә кадәр языла, беренче сүзеннән соңгы сүзенә кадәр. Әмма дә ләкин ничектер теге стәл янына утырырга дип әйтикме, кәгазьгә төшерергә җай чыкмый. Менә шундый конкурслар алар этәреп җибәрәләр, яңа әсәрләр тудырырга ярдәм итәләр. Шулай ук менә бу аннан тыш әле без шушы күренекле язучыларыбызны яңа әсәрләр этәрүгәдән бигрәк яңа исемнәр табуны да максат итеп куйдык. Әйе, менә бар өмет яшьләрдә бит. Яшьләр язган микән? Бармы? Беренчедән безгә инде эшләр псевдоним белән, тәхәллүс дип әйтәбез инде, әдәби тәхәллүс белән йөри. Жюри әгъзалары да беркем дә белмәячәк. Бу шундый шарт булды, әйеме? Ябык конкурс, без монда кем язганын, нинди автор, кайдан, ничә яшь икән белә алмыйбыз. Без аны бары тик эшләр тәмамлангач, конвертлар ачылгач кына әйтә алабыз. Шуңа күрә мин әлегә әйтә алмыйм, ничә яшьлек кешеләр катнашканын, кайдан катнашканнарын. Әмма дә ләкин менә бу сез әйткәнчә безнең әйтик кайсы Татарстанның кайсы районнарында иҗат итәләр, Казандамы, Россия төбәкләрендә ничек икән, чөнки безнең бик күп язучыларыбыз Россия төбәкләреннән килде бит инде. Гомер буена инде. Һәм менә шушларны да анализларга ярдәм итәчәк, бу безгә әдәби потенциалыбызны билгеләргә дә. Гомумән менә бу конкурсның бик күп аның әле без белмәгән нечкәлекләре бар. Теге конкурс уздырдык та әсәрләр чыктыгына түгел. Чөнки бездә әлеге әсәрләр алга таба китаплар булып башлачак. Безнең әдәби журналларда Казан. Әйе, менә шарт буенча сезнең хәтта менә электрон версиясын матбугатта, аудио китаплар рәвешендә дә күреп булачак дип язылган иде нигезләмәдә. Менә
булар барысы да эшләнәчәк булса. Әйе, җиңүче әсәрләр әлбәттә инде теге камил әсәрләр, яхшы әсәрләр, безнең әдәбиятыбызның көч бирә торган, аларны бизи торган әсәрләр әлбәттә шушы шартлар буенча үтәләчәк, китаплар да басылып чыгачак. Шулай ук безнең менә әдәби журналлар, Казан атлары, Идел, Мәйдан, аннан соң инде Мәдәни җомга кебек газетларда үсмерләр өчен Ялкын, Сабантуй, Салават күперләре һәммәсе эчендә булар материал булачак. Безнең әле китап радиосы бар, Тәртип радиосы, алар да файдаланырлар. Әдәби фондыбызны бу әсәрләр байтыр дип өметләнәбез. Шуннан да менә рәхмәт безнең президентыбызга, шушы Марат Готовичның идеясын күтәреп алды, хуплап алды һәм әлеге эшне оештырганда һәр яктан безгә ишекләр ачык иде. Без аны киң күләм уздыра алдык һәм менә шуның нәтиҗәсе дә буларак 1500-га якын эш килде. Әйтәм бит менә хәтта мине дә шушы әдәби процесс белән җитәкчелек иткән кешеләрнең берсе буларак та шаккаттырды. Мин бу кадәр санда эшләр килер дип көтмәгән идем. Шунда 10 номинация, менә шушы номинациялар арасында иң күп әсәрләр кайсы номинация буенча килгән икән? Иң күбе әлбәттә шигырь. Безнең бит инде Электән үк килгән традиция инде безнең шагыйрьләребездән, язучыларыбыз әйтә бит инде 16 яшькә кадәр шигырь язмаган баланы табибка күрсәтергә кирәк дип. Шуннан да шуның кебек безнең татар халкы бит инде ул шагыйрәне халык, шигырь яза торган халык. Һәр татар кешесе минем уйлавымча ул шигырьгә гашыйк. Шуңа күрә әлбәттә иң күп эшләр шигырьгә килде, шигырь буенча. Әмма дә иң сөендергәне хикәяләр 100-гә якын килде һәм повестьлар 50-гә якын килде. Бу инде бик зур күрсәткеч. Шуннан да беренчедән безнең әле сан буенча мөмкинлекләребез шактый икән. Дөрес, аларның инде мөгаен сыйфатларының байтагы түбәндәдер бәлки. Әмма ләкин саннан сыйфатка күчәбез бит инде. Әйе. Безгә ул менә алга таба конвертлар ачылгач, конкурс тәмамлангач, безгә ул хәлебезне ачыкларга ярдәм итәчәк. Бармы безнең потенциал язучыларыбызның яшьләр ягыннан ничегәндә, яшьләр ничек катнашкан. Әмма ләкин әлегә менә инде жюри әгъзаларына тараттык. Кайберләре инде алар һәммәсе әсәрне 3 кеше укый. Һәр кайсы һәр әсәргә рецензия яза. Бу инде билгеләгәндә, аралашканда, ачыклаганда ярдәм итәргә тиеш була инде. Дөрес әйткәндә, безнең комиссия әлеге эшне оештыра, әмма әсәрләрнең җиңүчеләрне билгеләү жюри намусында була. Чөнки алар инде намуслы кешеләрдән тупланды дип исәплибез һәм шушы җиңүче әсәрләр беркемдә дә теге сорау тудырмас дигән дип ышанабыз. Шунысы мөһим бит әле Рөстәм әфәнде, менә кешегә бит ул бер этәргеч тә кирәк. Менә әйе, конкурс була икән, бәйге игълан ителә икән, димәк, менә монда катнашырга кирәк дигәндә шушы бер этәргеч сине каләм алырга этәрә. Һәм бу бик яхшы әйбер дип әйтер идем мин моны. Һәм инде алга таба да менә бу әсәрләр безнең инде әдәбият дәреслекләрендә урын алыр бәлки. Без дә шулай дип ышанабыз, өметләнәбез. Әйе, амин, шулай булсын.